Татар матбугаты ниләр яза? Бу турыда журналист Минназим Сәфәров күзәтүе. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугаты ниләр турында яза? Нәрсәләр дип борчыла дигән сорауларга җавап эзләүебезне дәвам итәбез. Кайда ялган, кайда чын икән айыра белмәгән илнең халкы әледән-әле ялганчылар тузагына эләгә. Финанс пирамидаларында акчалары янган кешеләрнең рәнҗүе сүрелеп тә үтмәгән бер заманда аларның икенчеләре пайда була. Шәһри Казан газетасы әле шушы арада гына ябылган чираттагы финанс пирамидасы турында язып чыккан. Икътисадтан ерак торып, атым юк урамда, кайгым юк буранда дип яшәүчеләр өчен дә шул газетада танылган юмор остасы, журналист һәм артист Алмаз Хәмзин белән әңгәмә урнаштырган. Туры сүзле шәхеснең дөньяга карата булган фикерләре күпләрдә яклау тапкандыр дип уйларга кирәк. Замана яшьләрен көннәр буе телефонда утыра, ялкау, эш рәтен белми дип сүгү гадәте бар. Шул ук вакытта бүген кемнең генә сорасаң да, улының яки кызының эшләп йөргәнлеген беләсең. Бүгенге үсмерләр әти-әниләренә ярдәм итү өчен эшлиме моны, әллә акча артыннан куулармы? Ватаным Татарстан газетасы журналисты яшьләрнең кайда күп макча эшләүләре белән кызыксынырга булган. Акча тәм беләсегез һәм үз балаларыгызның яхшырак аңлыйсыгыз килсә, әлеге язмага күз салырсыз дип уйлыйм. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырлыйсыңмы дигән язмада Ватаным Татарстан газетасы театрларга тагын цензура кертергә мөмкиннәрме дигән сорауга иркенләп җавап эзләгән. Шунысы кызык, театр әһелләренең үзләре арасында да бу четерекле сорауга караш капма-каршы икән. Берәүләр цензура, ягъни төрлечә тыюлар бер генә заманда да яхшырак китермәде дип белдерсә, икенчеләре шундый заман китте, теләсә нәрсә язалар, теләсә нәрсә куялар, миңа мондый вазгыять, мондый анархия ошамый дип цензура яклы икәнлекләрен яшермиләр. Сәнгать белән кызыксынучылар өчен түгел, иртәгә безне нәрсә көтә дигән сорауга җавап эзләүчеләргә дә кызык бу язма. Адналы газеталардан соң шушы арада кулга килеп кергән журналларыбызны күзәтүгә күчәбез. Идел яшьләр журналындагы танылган драматург, режиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлекчесе Илгиз Зәйниев белән әңгәмәдә сүз бүгенге татар драматургиясе, замана яшьләре. Әсәрне сәхнәгә куйдагы үзенчәлекләр турында бара. Сәхнәдән караган әсәрләрнең сәхнә арты тарихлары, авторның фикер сөреше кызыклы, аңлаешлы, ышандырырлык. Укып чыгарга киңәш итәм. Журналдагы тагын бер кызыклы язма Татарстанның халык язучысы Марсель Галиевның ата-бабаларыбыз җире булган Алтайга сәяхәткә баргач төшерелгән рәсемнәре турындагы әңгәмәсе. Бик күп мәгълүмат, күңелне кузата торган фактлар табасың ул сөйләшен укыганда. Казан утлар журналының август саны Тукай бүләге иясе Гази Нурматовның фәлсәфи шигырьләре белән башланып киткән. Башкортстанда яшәп иҗат итүче Хисаметдин Исмәгыйлевның Фәйзулла повесте, Зөлфәт Хәкимнең Хаталы хат пьесасы, исемнәре таныш һәм бик үк таныш булмаган авторларның кыска хикәяләре дә укучыларның күңеленә хуш килер дип уйларга кирәк. Укудан һәм фикерләүдән туктамасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.